Бу ничек деп айтайын, ысул деп айтайын мен, джутовая филигрань деп атала. Ну, бер кем дә өйрәтмәде, шул интернеттан карап, ничектер кызыксынып, эшләп карыйм әле дип шулай. Эшләп карыйм инде менә. Нәрсәләрдер булып чыга, нәрсәләрдер барып чыкмый. Шул на ошибках учимся инде. Вакытны күп аламы? Вакытны обычно кыш көннәрендә эшлим инде мен бу эшне. Бакча эшләре булмаганда, ял иткәндә. Булай илһам килсә эшлим инде мен, илһам килмәсә юк. Менә шулай. Ясаган әйберләрегезне кая итеп бетерәсез инде? Кая итәсез? Өйдә генә бизисезме? Ну, кемгәдер бүләккә бирәм, туганнарга инде. Кемдер кызыксынып сорап ала инде, яны там выставкагамы, нигәме шулай. Шулай. Я фотоларын ебәреп, мактанып торам бит инде шулай. Туганнарыма, подружкаларыма, дус кызларыма. Мактыйлар инде үзләренчә матур диләр, белмим. Ну, үземә калса матур кебек инде. Кайсыларыдыр өйрәнә торган вакытта ясалган әйберләр инде. Менә шундый обычный шишаларны инде, обычный түгел, ул матурга матур иде дә. Мәтән бизәп карамый идек, мәшә әйләндереп бизәп куяны. Менә шундый песием бар минем. Ул инде һәман шул әйберләр ясаганда титан клейнен бутылканы шай әйләндереп песиваласы ясап куйган. Килеп өйрәнүчеләр бармы бу эшләрегезне менә? Юк, пока әле мин мастер-класс үткәрмәдегезме? Мастер-класс үткәргәнне мин Мир клубында күрсәткән идем, но пока әле белмим. 2 көн ярымна ясап була инде моны. И аннарсын бит ясагач аның үзенең ниләре бар, ничек дип әйтәм, способ, обработка, скорее всего, детали. Ана бит инде лишний клейләрен кисеп алырга, аннар бит киптерергә, теге тигез кипсен өчен аны авыр әйбер астына тыгып торырга. Аннарсын бит инде матур йылтырлары килсен өчен лак белән итәбез без аны. Обычный, менә шундый джутовый ептән ясыйм мин, менә шундый обычный еп. Но алар катлы-катлы була, 2 катлы, 3 катлы, смотря нидә әйбер ясыйсың, шуннардан чамалап аласың. Растительного происхождения. Вот, ну, нинде. Клей в помощь и крем для рук, менә бетте шул и фантазия. Ну, шул фантазия кирәк. Бит инде трафаретларны ясыйм, рәсем ясыйм баштан. Шул рәсемнәргә аннары файлга тыгып, ябыштырам инде, и получается вот так вот получается. Мне кажется, рәсем ясаучы кешеләргә это как-то ближе, потому что менә һәрбер деталька янында менә ничектер теге тиләп пешеп, бишнәләр белән мәшә тырышып эшлисең аны. Ну, гел барып та чыкмаган чаклар була инде ул. Менә мин артка планда сезнең янда бер зур ваза күрәм. Озак ясадыгызмы? Озак ясадым. Күпме? Ну, перерывлар белән 1-2 ел гына сузылгандыр, потому что анда просто менә зур ваза ясагым киләде дә, ничек ясарга икән баштан бик озак уйладым. Аннары бит инде отход дип әйтим инде, без бит инде шул кибетче булып эшләгәч, полиэтилен сатабыз, полиэтилен шундый каторга рулында нитә, ничек труба кебек формасында була. И мен шунардан баштан основасын ясадым, тырышып. И ахырдан аннары гипс белән итеп. Башта шулай чырнап. Аннары чырнап утырдым, байтак кына чырнап утырдым, клейгә манып, и бит инде просто буяу белән буяп чыктым да, и менә бизәк ясап куйдым шулай. Ул үзе ауырлык да булды, уңша тора. Үзенә бер матурлык.